Юлларның начар булуда киртә түгел. Аларны күрәм дисәң күреп булмый, тотам дисәң тотып булмый. Сүз төндәрен Чаллы проспектлары буйлап зур тизлектә чабучы мотоцикл хуҗалары турында. Ләкин хикмәт көндезен берничәсен очратырга мөмкин. Шулай да мотоцикл өстендә түгел, ә юл кырыенда янчелгән хәлдә. Гадәти булмаган юл транспорт һәлакәте һәм юллар мәсьәләсе турында алга таба исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов. Шәһәр юллары төзекләндерелмәячәк. Сөембикә проспектындагы вәгъдә ителгән ремонт кичектерелде. Машина бар, хуҗасы юк, кара приор атнадан артык кемне көтә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Республика программасына быел 13 елдан башлап 4 балалар бакчасын керттек. 500-ге якын өстәмә урын, Чаллыда берничә балалар бакчасын ачу көтелә. Зур тизлекме, әллә игътибарсызлыкмы? Чаллыда автомобиль белән мотоцикл юл бүлешә алмады. Лицензияны башка курслар оештырганнар. Актерлык осталыгын өйрәтүче балалар музыка мәктәбен прокуратура тикшерде. Юллар белән бәйле традиция быелга өзелде. Бу җәйдә шәһәр проспектларында капиталь төзекләндерү булмаячак. Узган елда ремонт эшләре Автозавод проспектында башкарылды. Аннан алдарак Тынычлык проспектын беренче автомобиль юлын төзекләндерделәр. Шәһәрдәшләр бу елда уңай үзгәреш көткән иде. Ни сәбәпле теләкләр чынга ашмады? Хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжетында. Ниһаять, шәһәр юлларында чокырлар кимеде, аларны ямадылар. Тик машина йөртүчеләрне бу әллә ни куандырмады. Күпләр шәһәрдәге юлларның сыйфатыннан канәгать түгел. Безнең сораштыру иң катлаулы участокларны ачыкларга мөмкинлек бирде. Ленинский проспект шалмый бирде. Бик күп шыгыл чакыр. Да Ленинградскийда бар инде. Тагын перекрестларда койсы шул ниләрдә бар инде. Урамларда ишегалларында бик начар юллар. Күперләр бик начар. Шулман проспектында чокырлар. Юллар неважные, яхшы түгел. Сөембике, само собой, это самое проблемное. Сөембикә иң проблемалы урын. Тынычлык проспектында әлегә хәл яхшы. Калган проспектларны төзекләндерәсе бар. Ишек алларындагы юлларны беркем дә контрольдә тотмый, алар бик начар хәлдә. Быел Сөембикә проспектын капиталь төзекләндерүгә ышандырганнар иде. Ремонт булмаячак. Сәбәбе гади, финанслар юк. Аның кайчан булачагы да билгесез. Башкарма комитетта әлегә бу сорау буенча аңлатма бирүдән баш тартылар. Проспектлар ремонт көтеп яткан арада шәһәр пляжында исә кызу эш кайный. Бирдә иске асфальтны кубарып яңасын җыялар. Гәрчә бу урын ул кадәр ремонтны таләп итми дә кебек. Вот сегодня делаем 2 ямы сделали. Юл хуҗалыгы хезмәткәрләре чокырларны ямый, велосипед һәм коляска белән йөрүчеләр өчен юллар ясый. Шәһәрдәшләргә быел тигезле-тигезсез проспектлар буенча йөрергә туры киләчәк. Универсиада тәмамланмый торып, шәһәрдәге төп проспектлар өчен акча табылмаячак. Финанслар гына түгел, хезмәткәрләрнең күбесе дә Казандагы объектларга җибәрелгән. Лейсан Ханова, Андрей Рачеев, яңалыклар. КамАЗда эш тукталырга мөмкин. Автоагент территориясендә хәзер көн саен берничә тонна чүп җыела. Тагай чүплегендә күптән түгел булган янгын нәтиҗәсендә автомобиль заводы территориясендәге полигон зыян күрде. 2 пресс һәм шредер янды. Нәтиҗәдә каты күнкүреш калдыклары полигон эшләмәй. Зыян 10 миллион тирәсе дип исәпләнә. КамАЗ берничә көн эчендә чүп чыгаруны җайга салырга тиеш. Югыйсә хәл начар юнәлеш алырга мөмкин. Ситуация, конечно, достаточно сложная, потому что лето, жарко, дождей нету, складировать... Хәл шактый катлаулы, коры һава, яңгырлар юк. Янгын куркынычы тудыручы чүпне предприятие территориясендә саклау куркыныч. Чөнки теләсә кайсы вакытта тикшерү килергә һәм производствоны туктатырга мөмкин. Шуңа күрә тагай чүплеге проблемасын тиз арада хәл итү кирәк. Шәһәрдәшебез машинасының бөрелешеннән колак какты. Шит шәһәргә киткән арада шәхси автомобилен БСИ территориясендә калдыра. Атнадан артык вакыт үткәч, приорны кызганып, шул якта эшләүче шәһәрдәшебез шалтыратты. Көн саен машинаның берәр детален сүтәләр дип белдерде ул. Башта тәгәрмәчләре номерларын соңыннан капотында салдырып алганнар. Без полиция хезмәткәрләренә шалтыратып, машина хуҗасын ачыкладык. Ул гаип үзендә булуын, машинасын ашыгып ташлап китү турында белдерде. Бүген инде Ичке эшләр бүлегендә бурларны эзләп гариза язды. Статистика буенча ел башыннан шәһәрдә урланган машиналар саны 30-дан артты. Чаллыда иң күбе Ладаның 9-лы 14-нче модельләренә кызыгалар. Казанда исә күбрәк нәкъ менә приор урлана. Россия буенча караклар заманча технологияле япон машиналарын югары бәяләй. Ил буенча еш урланучы машиналар исемлегендә беренче урында Toyota Land Cruiser тора. Этот транспорт нужно без присмотра не нужно оставлять. Транспортны күзәтүсез калдырырга ярамый, саклана торган урынга куярга кирәк. Рульны блокировкага кую яки тизлекне көйләү җайланмасын блокировкага кую саклануның иң яхшы чарасы.
14-ші модель ВАЗ машинасы мотоцикл белән юл бүлешә алмады. Бүген Мәскәү проспектының Форд диалог тукталышы тирәсендә юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Борылыштан чыкканда 45 яшьлек автомобиль хуҗасы төп юлдан килүче мотоциклны күрми кала. Нәтиҗәдә аны бәрдерә. Аварияда җитди тән җәрәхәтләре алучылар юк. Шулай да 24 яшьлек мотоцикл хуҗасын хастаханәгә озаттылар. Мотоциклны күрмәдем, кинәт артына килеп бәрелдем. Кызганыч, мотоциклны бурылганда гына сиздем. Мотоциклист говорит, что Мотоцикл хуҗасы ГСК таба бурылучы 14-нче модель машина йөртүчесе юл бирер дип уйладым ди. Аның да юлга чыкканын күргәч, вакытында туктарга җитешми. Актерлык осталыгына лицензиясез генә өйрәткәннәр. Шәһәр прокуратурасы Салих Сайдашев исемендәге 6-нчы музыка мәктәбендә хокук бузуны ачыклады. Узган елның сентябреннән бирле биредә түләүле түгәрәк эшләгән. Тикшерү вакытында анда 6 кеше йөргән. Хәзер исә суд директорын административ җаваплылыкка тартты. Ул 30 000 сум штраф түләргә тиеш. Актерлык осталыгына өйрәтү түгәрәгенең эше туктатылды. Телефон аша сөйләшкәндә исә музыка мәктәбе директоры суд карарын апелляция бирәчәген әйтте. Рәсми аңлатма бирүдән баш тартты. Вне зависимости от того, оказывались... Хезмәт бушлай күрсәтелгәнме яки түләүлеме, әмма белем бирү учреждениесенең моның өчен лицензиясе булырга тиеш. Суд карары белән ризалашмаган очракта административ җаваплылыкка тартылган кеше аны закон нигезендә кире карауга ирешә ала. 102 номерлы созвездие балалар бакчасында төркемнәр берләштерелә. Безнең редакциягә балаларыбыз урынсыз калмаячакмы дип берничә әни борчылып шалтыратты. Әлеге сорау белән Мәгариф һәм яшьләр эшләре идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Балалар төркемнәрен берләштерү елда була торган хәл дип аңлаттылар безгә. Җәй көне балаларны күбесе әти-әниләр белән ял итә. Бу вакытта мәктәпкәчә белем бирү биналарында ремонт эшләре дә алып барыла. Моннан тыш тәрбиячеләр дә ялга җибәрелә. Шуңа күрә дә төркемнәрне җәй айларында берләштереп торалар. Бер сабый да урынсыз калмаячак. Киресенчә, быел өстәмә урыннар булдыру каралган дип хәбәр иттеләр. Республика программасына быел 13-нче елдан башлап 4 балалар бакчасын керттек. Бу Замеликесьеда яңа балалар бакчасы төзү күздә тотыла 260 урынга. Һәм инде беренче этажда шушы жилой домның беренче этажында 70 урынлык бер бакча ачу күздә тотыла. Аннан тыш Зәп поселогында ул безнең бик кирәкле урын бер бакча төзелү программага керде һәм яңа шәһәрдә бер балалар бакчасын кире алда берилгән балалар бакчасын кире кайтару күздә тотыла. Моннан тышкары беренче комплекстагы балалар бакчасында да тәрбияләнүчеләр саны артачак. Аның берлешен узак еллар буе Казан федераль университеты Ярчалы институтының филология һәм журналистика факультеты алып торды. Тиздән алар КАМАЗ китапханәсе бинасына күчәргә тиеш. Шул рәвешле бакчада өстәмә 125 урын барлыкка киләчәк. Инде смета проект документацияләре әзер. Ремонт һәм кирәкле җиһазлар сатып алу өчен 15 миллион сум күләмендә акча таләп ителә. Мөмкинлекләре чикле балаларга ярдәм күрсәтәчәкләр. Бу минутларда орган залында хәйрия концерты бара. Ул шәһәр мэры башлангычы белән оештырылды. Халыкара балаларны яклау көненә багышлана. Биргә эшмәкәрләр оешма җитәкчеләре чакырыла. Моңа охшаш чара шәһәр башлыгы Васил Шәйхразиевның туган көндә оештырылган иде. Ул вакытта 3 миллион сумга якын акча җыелды. Һәм бу акчаны Чаллының сәләтле балаларына өләштеләр. Бүгенге хәйрия концертының үзенчәлекләре турында иртәгә яңалыклар чыгарылышында сөйләшәбез. Яшь чаллылар Россиядә генә түгел, Европада да үзләрен сынатмый. Сербиянең Крушац шәһәрендә карате сютакан буенча Европа беренчелеге узды. Биргә 10 илдән 400-гә якын спортчы килде. Россиянең җыелма командасы беренче урынга лаек дип табылды. Алар илгә 22 алтын һәм 20 көмеш медаль алып кайтты. Шәһәрдәшебез Александра Кустовская 9 яшькә кадәр кызлар арасында каты буенча көмеш медаль алды. Кумитә буенча бронзага лаек дип табылды. Чтобы без ложной скромности сказать. Александрның уңышларын Россиядә генә түгел, башка җирләрдә дә югары бәялиләр. Безнең илдә ул әлегә беренче, аннан бик яхшы спортчы чыгачак. Турнирдан соң ял итеп тә өлгермәде. Александр Россиянең җыелма командасы составында Италиягә китте. Кремона шәһәрендә балалар арасында карате буенча дөнья кубогына ярышлар үтәчәк. Чаллыбу сарайында спорт сезонын яптылар. Бу ел эчендә хоккей һәм конькида йөрү буенча төрле чаралар үткәрелде. Төрле яшьтәге хоккейчылар Россия һәм Татарстан беренчелегендә катнашты. Бәйгеләрдә уңай нәтиҗәләргә иреште. Бу сезонда гадәттәгечә хоккей кортында хәвәскәр хоккейчылар да шөгыльләнде. Ел дәвамында бузда төнге хоккей лигасы уеннары үтте. Чаллы фигуристлары Татарская федерация кубогы финаллыгында да катнашты.
В этом году у нас в отделении фигурного катания Быйыл безнең конькида фигуралы йөрү бүлегендә спорт мастерына кандидат барлыкка килде. Киләсе елга алар 3, 4, 5 булырга тиеш. Алар арасында кандидатлар да 2-3 спорт мастерлары да булыр дип өметләнәбез. Бу сезгә җиткеләсе соң мәгълүмат иде. Мин Рузил Мингалин белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр.